Барча мактаулар, данлаулар Аллаһ Тәгаләгә генә тиешле. Без Аны гына мактыйбыз, Аннан гына ярдәм сорыйбыз, Аннан гына ярлыкауны ялварабыз. Нәфселәребезнең бозыклыгыннан, гамәлләребезнең начарыннан Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә генә сыенабыз. Кемне Аллаһ Тәгалә туры юлга күндерсә, аны һичбер кем адаштырмас. Кемне адаштырса, аны һичбер кем туры юлга күндермәс. Шаһитлык бирәм, Аллаһтан башка һичбер иләһ, гыйбадәт кылына торган, Табына торган зат юк, ялгыз ул, аның тиңдәше юк, һәм шаһитлык бирә Мухәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләм, аның колы һәм илчесе. Аңа, аның әһле бәйте якыннарына, сәхабәләренә, тәбигыйннәргә һәм аларның юлын дәвам итүче барча мөэмин мөселманнарга Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте һәм мәгъфирәте булса иде. Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм Бер хәдисендә әйткән: Инналлаһа таййибун ла якбалу илля таййибан. Ва инналлаһа амара бил ва инналлаһа амара ал-муъминина бима амара бихил мурсалин. Фақала таала: А'узу биллахи минаш шайтанир раджим. Я айюхар русулу кулу минат таййибати ва'малу салиха. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бу хәдисендә әйткән: Дөреслектә Аллаһ Тәгалә яхшы һәм ул яхшыдан башканы кабул итми. Һәм дөреслектә Аллаһ Тәгалә мөэминнәргә, пәйгамбәрләргә боерган нәрсәне боерган. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйткән: Әй пәйгамбәрләр, ашагыз яхшыны һәм изге гамәл кылыгыз. Шулай ук Аллаһ Тәгалә әйткән Коръәндә: Әй иман китергән бәндәләр, без биргән ризыклардан, яхшы булган ризыклардан ашагыз, дип Аллаһ Тәгалә әйткән. Яни бу хәдистә инде исламның нигезләре һәм хөкемнәре карала. Һәм кеше Хәләлне кабул иткәндә һәм харамдан баш тартканда моңа нигезләнергә тиеш. Һәм бу хәдис э, мөэминнәрнең җәмгыятен төзүгә бик зур файда китерә. Ул җәмгыятьтә мөселманнар, кешеләр бер-берсенә үзләренә теләгән нәрсәләрне тели. Һәм инде шәригать куйган чикләрне үтмиләр. Хәләл булган, яхшы булган нәрсә белән канәгатьләнәләр. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтүенчә, Аллаһ Тәгалә яхшыдан башканы кабул итми. Һәм монда кешенең сүзләре, эшләре, матди байлыклары Фикерләре, инанулары бөтенесе монда керә. Бөтенесе яхшы булырга тиеш. Аллаһ Тәгалә яхшы, начардан азат булган, ягъни риядан, дан яратудан азат булган, хәләл булган маллардан, э, яхшы булган маллардан, байлыклардан, байлыкларны гына Аллаһ Тәгалә кабул итә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә мөселманнарны хәләл юл белән кәсеп иткән малларыннан сәдака бирергә чакырган һәм әйткән: "Ва ла якбалуллаһа илля таййибан." Аллаһ Тәгалә яхшыдан башканы кабул итми. Ягъни сәдаканың хәләл булганын гына Аллаһ Тәгалә кабул итә. Аллаһ Тәгаләгә хәләл булганы гына ирешә. Гамәлләр, сүзләр, инанулар, шулай ук фикерләр бөтенесе яхшы һәм начарга бүленә. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйткән: "Кул ла яставил хабису ват-таййибу валау а'җабака касратул хабис." Әй Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям, әйт, начар нәрсә белән күркәм яхшы нәрсә бер тигез булмас. Әгәр начар нәрсәнең күплеге сине гаҗәпләндерсә дә. Күплеккә, азлыкка игътибар бирелми. Бәлки яхшылык һәм начарлыкка игътибар бирелә. Аз булып та мактаулы булган нәрсә күп булып хурлы нәрсәгә караганда яхшырак. Аллаһ Тәгалә шулай ук сүзләрне дә яхшыга һәм яманга бүлгән. Аллаһ Тәгалә әйткән: Әләм тара кәйфә дарабаллаһу мәсәлән кәлимәтән таййибәтән кәшәҗәрәтин таййибәһ. Син Аллаһның яхшы сүзен, Аллаһ Тәгалә яхшы сүзне, таухид сүзен яхшы агач кебек мисал иттереп китергәнен күрмисеңме ди. Шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва мәсәлу кәлимәтин хабисәтин кәшәҗәрәтин хабисәһ." Ә начар сүз, көфер сүзе начар агачка тиң ди. Аллаһ Тәгалә сүзләрне яхшы һәм начар булуын э, безгә инде мисал итеп китерә. Булырга мөмкин икәнен мисал итеп китерә. Һәм сүзләрнең яхшысы гына Аллаһ Тәгаләгә барып җитә. Аллаһ Тәгалә әйткән: "Иләйһи ясхаду калимут таййибу вал амалу салиху ярфa'у." Аңа яхшы сүз барып җитә, ә изге гамәл аны күтәрә. Мөминнәрдән һәм чисталардан кала Аллаһ Тәгалә каршында беркем дә уңышка ирешмәячәк. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйткән: "Аллазина татаваффахумул малаикату таййибина." Аларның җаннарын фәрештәләр чиста килеш алалар. Һәм алар җәннәткә кергәндә фәрештәләр аларга болай дип сәлам буларны аларны болай дип сәламләячәкләр: "Сәламун алейкум тибтум фадхулуха халидин." Сәлам, тынычлык сезгә, сез чиста булдыгыз, җәннәткә мәңгелеккә керегез дип әйтерләр. Э, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вәсәлләмнең Яхшы, Аллаһ яхшыдан башка башканы кабул итми дигән сүзләрен турында сүзләре турында Ибн Раҗаб рахимахуллаһ болай дигән. Мөмин турында тулы, тулаем әйткәндә, аның йөрәге, теле, тәне чиста һәм яхшы була. Һәм бу аның йөрәгендәге иман булганга күрә. Теленең яхшылыгы Аллаһ Тәгаләне зикер итү, зикер иткәндә, Аллаһ Тәгаләне искә алганда, башка әгъзалары изге гамәл кылганда күренә. Ягъни кешенең яхшылыгы аның инде шушы гамәлләрендә, телендә инде Аллаһ Тәгаләне зикер иткәндә, изге гамәлләр кылганда күренә. Һәм бу инде иманның җимешләре, иманның нәтиҗәләре. Һәм шундый гамәлләрне Аллаһ Тәгалә кабул итә. Мөминнең гамәлләре яхшы һәм кабул булсын өчен, аның инде ризыгы хәләл, яхшы булырга тиеш. Чөнки харам әйберләрнең кабул булуына комачаулый. Шуңа күрә дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм хәдистә әйтә инде, әйме, Инналлаһа таййибун, Аллаһ Тәгалә ул яхшы һәм ла якбалу илля таййибан. Яхшыдан башканы кабул итми ди. Һәм дөреслектә мөминнәргә Аллаһ Тәгалә мөминнәргә, пәйгамбәрләргә боерганны боерды. Һәм пәйгамбәрләргә әйтте, ашагыз яхшыны һәм изге гамәл кылыгыз. Һәм шулай ук мөселманнарга, мөминнәргә әйтте, яхшыны без биргән нәрсәдән яхшыны ашагыз диде. Ягъни пәйгамбәрләргә һәм аларга җибәрелгән кешеләргә яхшы булган, хәләл булган нәрсәләрне ашарга, алар белән тукланырга, изге гамәл кылырга боерылды. Ризыклар хәләл булганда, эшләр дә, гамәлләр дә изге була. Әгәр ризык харам булса, гамәлләр ничек кабул булсын? Ибн Аббас радияллаһу анһу сөйләгән бер вакыт мин Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям янында Я әйюһан насу кулу мимма фил арды халалан таййиба Әй кешеләр, җирдә булган хәләл, яхшы нәрсәне Ашагыз дигән аятны укыдым. Һәм шуннан соң Саад ибн Абу Ваккас радияллаһу анһу урыныннан торды да, Әй Аллаһның илчесе, Аллаһтан минем догаларымның кабул булуын сора, диде. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вәсәлләм аңа болай дип җавап бирде. Я Саад, атиб мат'амак, такун мустаҗабат дa'вати, валлази нафсу Мухаммадин биядих, Иннәл абдә лә якзифул лукматәл харама фи җәүфихи ма ятакаббалуллаһу минһу амәлән арбаина яумән вә әйюма ләхмин нәбәтә мин сухтин фәннару әүлә бихи. Я Сәгъд, синең ашаган ризыгың хәләл булсын, Шул чагында Аллаһ Тәгалә синең догаларыңны кабул итәчәк, ягъни шул чакта догалар кабул ителер ди. Мухаммадның җаны аның кулында булган зат белән ант итәм, Аллаһның бәндәсе берәр кисәк харам ризык йотса, Аллаһ Тәгалә аның гамәлләрен 40 көн кабул итмәячәк. Харамнан төзелгән һәрбер бәндәнең ите утка иң лаеклы дигән. Яни Аллаһ Тәгалә Коръәндә безгә инде гамәлләре кабул булучы мөэминнәр турында әйткән, Иннәмә ятакаббалуллаһу минәл муттакин. Әлбәттә, Аллаһ Тәгалә тәкъвалардан кабул итәдер. Ягъни Аллаһ Тәгалә тәкъва булган, ягъни хәләл булмаган нәрсәләргә Кулла, ягъни хәләл булмаган нәрсәләргә кулларын сузмаучы, аларга хәләл булганнарын гына эшләүчеләр, изге гамәл кылучыларны, Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәп, тыелганнарыннан тыелып яшәүчеләрдән генә Аллаһ Тәгалә кабул итә. Аллаһ Тәгалә безгә барчаларыбызга да шундый таква, изге гамәл кылучы, яхшы гамәл кылучылардан булырга насыйп әйләсә иде, кушканнарын үтәп, тыелганнарыннан тыелып, чын мөэмин мөселман булырга насыйп һәм ясар кылса иде. Баракаллаһу лана ва лакум фил Куръанил азим ва нафа'на ва ийякум бил аяти ва зикрил хаким иннаху хуас самиуд дуа.